Assalamu alaikum qardaşlar. Kitabыбызды дәвам итәбез. Шейх Абдуразак Абдулмухсин Аль-Бадр дигән галимнең китабын укыйбыз. Без ошо 13-нче биттә тукталып калгайнык. Үткән дәрестә, 7-нче дәрестә без сабырлык турында әйтеп киткәйнек әз генә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәсәлләм Рамазан айын бер хәдисендә сабырлык айы дип атаган. Ни өчен сабырлык сифаты безгә, мусламаннарга мөһим? Чөнки Алла Тәала Коръәндә әйткән, Аллаһ Җәллә ва Ала, Алла Тәала ди: "Юаффи сабирина аҗрахум бигайри хисаб". Бұл аяттан бер өзүк инде. Алла Тәала сабырлыларга әҗрдәрен хисапһыз, сикһез бирә. Ягъни сабырлык дигән гыйбадат ул ни тиклем зур эш, уның өчен савап ни тиклем зур булганын тик Алла Тәала үзе генә белә. Сикһез итеп ул ошо савапты бирә түземле кешегә. Ва шахру рамадана маусимун хуа а'заму мавасимис сабр. Рамадан айы ана шул сабырлыкты күрһәтер өчен иң бөек ай. Ни өчен? Фаябдау al-muslim min awwali yawmin min ayyami hadha ash-shahr al-mubarak yu'awwidu nafsahu 'ala as-sabr. Чөнки мусламан был айда беренче көндән үк үзен сабырлыкка өйрәтә башлай. Нинди сабырлык төрләре? Ас-сабри 'ala al-'ibada wat-ta'a waz-zikri wal-Qur'ani was-salati was-siyam. Гыйбадат итүгә сабырлык кирәк, evet. Төрле итагать төрләренә зикр, Коръән, намаз, ураза үзе ва гайри залика мимма амара Аллаһу ибадаху бих. Һәм башка эшләр. Алла Тәала нинди эшләрне кушкан булса, ошо айда без түзеп, сабыр итеп, уларны үтәйбез бит инде. Ва ю'авиду нафсаху 'ala as-sabr ан маъсиятилlah. Һәм шулай ук мусламан был айда үзен ниндидер гунахка кирмәс өчен сабырлыкка, түземлеккә өйрәтә. Ислап та хатта ниндидер уга бәләкәй күренгән гунах, мәсәлән, ләкин өйрәнеп киткән, evet. Башка айдарда мусламан буны кыла. Әйтәйек, тәмәке тарта, evet. Рамазан айында тартмай башлай бит инде. Буның өчен дә сабырлык кирәк. Фаятруку ма'луфатихи вал умур التي اعتادها من طعام وشراب إلى غير ذلك في نهار رمضان. Һәм шулай ук өйрәнеп киткән нәмәләренә. Мәсәлән, кемдер күп итеп кофе эсә, evet, башка көндәрдә. Рамазан айында түзергә тиеш бит инде. Буның өчен дә сабырлык кирәк әлбиттә. Ва ясбиру аля залика та'атан лиллах. Һәм буның өчен ул сабыр итеп, Алла Тәаләгә итагать итү йөзеннән, evet, кеше түзә һәм билдәле эшләрдән тыела. Ва иза сабара al-muslim fi shahri as-siyam wa amtana amma ahalla Allahu lahu لأن الله حرم عليه ذلك في أيام شهر رمضان فليدرك أيضا أن الله قد حرم عليه الحرام مدة حياته. Uzun hüylem. Әгәр мусламан Рамазан айында сабыр иткән һәм хатта хәләл булган нәмәләрдән тукталып калган икән, белә бит инде, Алла Тәала буны уга харам кылган Рамазан айында. Шулай ук ул белһен ди, Алла Тәала уга бөтен гомере буе билдәле нәмәләрне харам кылган. Билдәле нәмәләрне харам кылган. Теге Рамазан айында кылмаган харамдарды гына түгел, evet. Тагыла күп эшләрне бөтен гомере буе ул харам дип санарга тиеш. Ва тивала умри, бөтен гомере буе. Ва алейхи al-каффу амма харрама. Һәм ул тотылып калырга тиеш шул эшләрне кылмаска, харамга кирмәскә. Вал имтинау анху даиман хауфан мин азабилlah. Ул буларны кылмаска тиеш Аллаһ Тәаланың газабынан куркып. Аллази а'аддаһу лиман халафа амраху ва фа'ала ма наха анху. Шундый газап ки Аллаһ Тәала уны теге гунахкар кешеләр өчен әзерләгән. Кыска төрле
харамдар була. Біз шул харамдардан мына тыйылырга тырышабыз Рамадан айында. Өйрәнеп киткән нәмәләребезне хатта хәләл булса ла кылмайбыз Рамадан айында. Кемдер мәсәлән күп гайбәт сөйләй, шундай мисал китерәйек. Ләкин Рамадан айында ул бит инде барыбер телен тыйырга тырыша. Шул кеше белһен Аллаһы Тәала был эшләрне Рамадан айында гына түгел, башка вакыттарда ла харам кылган. Һәм нисек мына Рамадан айында сабыр итәргә өйрәнгән мөселман билдәле эштәрдән үзен тотып калып, шулай ук башка вакытта ла ул үзен тотсын дигән мәгънәдә әйтелә. Ва ю'авиду нафсаху ас-сабра аля aqdarилlah. Шулай ук мөселман Рамадан айында нинди сабырлыкка өйрәнә? Алла Тәала язгандарды күрү, буларга түзү халаты, Без Рамадан айында шуга өйрәнәбез. Бында гына шундай сүзләр бар. Алал aqdaril mu'lima. Авырттырыусы кадәрләр, ягъни без Алла Тәала язган эшләрне күрергә тиешбез, аны түзеп сыгырга тиешбез, ләкин был безгә авыр, кыен. Әйтәйек, кемгәлер авыру аша үтәргә язган Алла Тәала. Без бит буны түзеп, еңеп сыгабыз, ерып сыгабыз. Һәм Рамадан айында тагыла ныграк түзергә тырышабыз. Фәфи тәрки таами ва шараби, һәм шулай ук ашау, эсеүҙе ҡалдырабыҙ Рамадан айында. Ва нәфсу тәтуҡу лизалик. Беҙҙең нәфсебеҙ быға өйрәнгән. Ва кәҙәликә хәбсу нәфси амма әбәхәһулла. Һәм беҙ үҙебеҙҙең нәфсебеҙҙе шундай нәмәләрҙән дә тыябыҙ. Улар асылында рөхсәт. Ниндәй әйберҙәр, мәҫәлән, шәһүәт, ниндәйҙер мәләззәт, ләззәтле ниндәйҙер эштәр. Мисалдарын китереп тормайыҡ, китапта яҙылған, мәҫәлән, өйләнгән кешеләр белә нимә тураһында һүҙ барған. Рамадан айында быны кеше ҡылмай, сабыр итә, был хәләл булһа ла, башҡа ваҡытта ул көндөҙмө, төнөнмө ул хәләл бит инде, ләкин Рамадан айында был эштәрҙән тыйылып ҡала. Һәм мөселман ошо йәһәттән дә үҙен сабырлыҡҡа өйрәтә. Фәйәишул муслим фи һәҙә шәһр сабиран хәттә ятахарраджа мин. Һәм мөселман ошо айҙа түҙеп йәшәй. Һәм был айҙан килеп сыға. Мына мәктәпте бөтөргән һымаҡ, бында шундай һүҙ ҡулланылған. Ятахаррадж. Мәктәптән сығабыҙ бит инде, мәктәпте бөтөрөп. Мәктәп, институт, университет. Мана шулай уҡ беҙ был айҙан килеп сығырға тейешбеҙ. Ниндәйҙер белем алған талип, шәкерт һымаҡ. Күп нәмәләр өйрәнеп, килеп сығырға тейешбеҙ ошо айҙан. Ваҡат тәләҡҡа дурусан азимәтән фи сабр. Һәм бөйөк ниндәйҙер дәрестәр алған кеше кеүек. Ваътада абуабан кәҫиратан минәл хайр. Һәм күп ниндәйҙер мәғлүмәт өйрәнгән булып килеп сығырға тейешбеҙ ошо айҙан. Ва биһәҙә тәкуну аидату шәһри алал инсан ләйсәт фи һәҙә шәһри ваḥда ва иннама сатауду алейхи бәрәкәт. Һәм алған ошо файҙалар, белемдәр, һәләттәр был айҙа ғына файҙа китергә тейеш түгел, башҡа ваҡытта ла бәрәкәт китерергә тейеш. Умраһу куллә, ғүмер буйы. Рамадан айында нисек беҙ өйрәнеп киткәнбеҙ түҙергә. Мына шулай уҡ башҡа ваҡыттарҙа ла түҙегеҙ. Ниндәйҙер насар ғәҙәттәрегеҙҙе ҡалдырығыҙ, үҙегеҙҙе һәйбәт эштәргә, яҡшы эштәргә өйрәтегеҙ. Һәм был ғүмер буйы дауам итһен. Лиәннәһу рауада нәфсәһу аля сабр ва ауадаһа алейхи ва тәғайәшә мәғас сабр. Ки кеше ошо айҙа үҙен сабырлыҡҡа өйрәткән, һәр ваҡыт шул сабырлыҡ менән эш иткән. Беҙ миҫалдар китерҙек, теге ябыл эштәрҙе ҡылараҡ. وَإِذَا كَانَ الْمُسْلِمُ لَا يَتَحَلَّى بِالصَّبْرِ فِي أَعْظَمِ مَوَاسِمِهِ فَمَتَى يَصْبِرُ. Әгәр мөселман
ошо айда ла сабырлык сифатын үз итә алмаһа, сабырлыкка өйрәнә алмаһа, ошо айда ла тагы ниндәй айда ул был һәләткә өйрәнә алһын дип һорау куйган автор, галим шундый һөйләм. Әгәр ошо айда ла өйрәнеп китә алмаһагыз, икенсе айдарда нисек өйрәнерһегез дип бездән һорай. 8-нче дәрес тәмам.